Хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруны башлап, экраннар алдына. Яңа Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Новоспасск бистәсендә гомер кичерүче якташыбыз Рамазанов Наил Адельшевичны чакырып калабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Беренчеләрдән булып аны бу күркәм тантанасы белән яраткан хатыны Наҗия Абдрәүфовна котлысы килә. Яратканым, иң кадерлем, иң сөекле тормыш иптәшем. Менә инде 31 ел без синең белән кулга-кул тотынып, бер-беребезнең таянычы һәм терәге булып, матур гомер итәбез. Гаилә учагын кичкенә генә ышкыннан кабызып җибәреп, бүген инде дөрләп янган зур бер ут иттек. Ике сөекле балабызны дөньяга тудырып, икесен дә укытып, тәрбия биреп, гаиләләрен корырга ярдәм итеп, олы тормыш юлына бастырдык. Бүгенгесе көндә алар безгә сөеп туйгысыз оныклар бүләк итеп, шатлык чәчеп яшәп киләләр. Бүгенге матур юбилееңдә сиңа олы рәхмәтләремне җиткереп, элеккечә үк көчле яратам дип әйтәсем килә. Раббым тагын безгә бер авыздан озын-озак яшәргә язсын. Тормыш юллары катлаулы, үтәргә иптәш кирәк. Әнә, шуның өчендә бит кушыла ике йөрәк. Меңнәр арасыннан эзләп, сайладым сине генә. Гомерлек ярым булырга юл салдың күңелемә. Ир һәм хатын бердән булса, яшәве җиңелрәк. Йыгылганда торгызырлык, ышанычлы ир кирәк. Кешеләрнең төрлесе бар, дөрес сүзләр бик сирәк. Гайбәтләрдән саклау өчен гаилә җанлы ир кирәк. Бала күңелен күрүче, булучы һәрчак терәк, үзе шаян һәм таләпчән, кайгыртучан ир кирәк. Наилем, мин бит сине бик тә яратам. Синең белән борчуларны, сагышларны таратам. Ике баламның әтисе син, гомеремнең юлдашы, яклаучыбыз, саклаучыбыз, өебезнең кояшы. Синең белән генә гамле ялларыбыз, эшебез, син булганда күңел тыныч, бик бәхетле кешебез. Бүген синең юбилеең, күңелле, шундый рәхәт, синең белән кавыштырган Ходаема мең рәхмәт. Котлы булсын юбилеең, бездән теләк, исәнлек, бәхетләрне Раббым бирсен, бар гомереңә җитәрлек. Кадерле Наил Адельшевич, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Беренче җырны яраткан хатыныгыздан бүләккә кабул итегез. Isingdəmi canım senin belən Təvgi qabatdı şiraşular Şul məldən sını bizinin aşıq canlar Ömürlük birgə qavuşdular Tutunub ömür yolun Ütəbiz biz ömür gülbirgə Minim ғашик күзләр синең күздә Синең күзләр минем күзләрдә Кулга-кул тотынып ömür yolun Үтәбез biz ömür gülbirgә Minim ғашик күзләр синең күздә Күзләр минем күзләрдә Йыллар уза әбез синең белән Шул күркәм шул гашыйклар Туры булган безнең мәхәббәткә Барча галәм һәрча шахитлар Кулга-кул
ömür yolu O'tamiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözler Senin gözler benim gözlerden Қолға қол татынып ömür yolu O'tamiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözler Senin gözler benim gözlerden Мәхәббәтнең җимешләре булып Иминсә газиз балалар Тырышканда барсын Ходай бирә Имин генә торсын дөньялар Қолға қол татынып ömür yolu O'tamiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözler Senin gözler benim gözlerden Қолға қол татынып ömür yolu O'tamiz biz ömür gülü birge Benim aşık gözler senin gözler Senin gözler benim gözlerden Benim aşık gözler senin gözler Senin gözler benim gözlerden Наиль Адельшевич Рамазанов сегодня празднует свой 55-летний юбилей. С этой прекрасной датой поздравляют его сын Рустам, сноха Ирина и внук Алмаз. Милый папочка, когда ты с нами рядом, все проблемы куда-то исчезают. Ты всегда дашь мудрый совет, согреешь своим теплым взглядом. Сегодня ты отмечаешь свой день рождения. Разреши от всего сердца поздравить тебя с таким знаменательным торжеством. Крепкого здоровья тебе, больших удач и побед, огромного счастья и добра в судьбе. Пусть беды и печали проходят мимо, пусть кукушка накукует тебе 100 лет жизни. Будь всегда веселым, мудрым и никогда не унывай. Пускай Всевышний дарит тебе благословение, пусть судьба будет благосклонную к тебе, пусть непременно сбудутся все мечты. Пусть твоя жизнь льется широкую рекою, пусть ангелы, что над тобою, хранят тебя от всех невзгод. Желаем тебе жить долго-долго, не стареть, сохранять бодрость духа. Крепкого здоровья тебе, родной, мира, всех благ и семейного уюта. Пусть только приятные новости наполняют твою жизнь. Наполним бокалы сегодня полней за лучшего папу и деда на свете. Поднимем мы тост за твой юбилей, за годы счастливые эти. Желаем в твои мои 55 быть в жизни реально крутым. Сходу вопросы любые решать, порою звонком одним. Тебе в юбилей хотим пожелать удач и успеха во всем. Счастья желаем, и чтобы всегда был полную чашею дом. Пусть подует ветер перемен, пронесется ураган событий, и тебе останется взамен в день рождения множество открытий. Чтобы в 55 лет смог начать все с нового листочка. Папочка, живи без всяких бед, и пусть жизнь еще не ставит точку. Я хочу, чтобы в этот юбилей ты был беззаботен и беспечен. Никогда душою не старей, и пусть праздник будет бесконечен. Уважаемый Наиль Адельшевич, ваш сын со своей семьей признаются, что безумно любят вас и ценят. Просят передать вам в качестве музыкального подарка прекрасную песню
Надеемся, что она вам понравится. С юбилеем вас! Кто-то зовет их батя, кто-то отцом называет, а я называю папа, ведь лучше его не бывает. Папа очень был скромный всегда, улыбался на мой он вопрос: почему ты, папа, всегда уходил, когда приходил Дед Мороз? И в 6 лет на машине вдвоем мы с тобой на безлюдной дороге, и я впервые сижу за рулем, а педали жмут папины ноги. Он ремня тебе дать обещал, ты внутри холодел от вины, но из брюк он ремень доставал лишь тогда, когда мама стирала штаны. Он под утро может прийти, опоздать на сутки домой, но папа себе никогда не простит опоздание на утренник твой. Те минуты, что я с тобой проводил, мне не забыть никогда. Спасибо, папа, за то, что ты был, за то, что ты есть, за то, что ты будешь всегда. Воспитание сыновей ничего нет для папы важнее, но дочек папы всегда почему-то любят сильнее. Я хочу, чтобы все из людей понимали все эти масштабы. Половина души у детей называется словом папы. Меня жизнь заставляет познать неизвестные раньше этапы. Просто отцом еще мало стать, постараться стать надо папой. Те минуты, что я с тобой проводил, мне не забыть никогда. Спасибо, папа, за то, что ты был, за то, что ты есть, за то, что ты будешь всегда. Те минуты, что я с тобой проводил, мне не забыть никогда. Спасибо, папа, за то, что ты был, за то, что ты есть, за то, что ты будешь всегда. Кто-то зовет их батя, кто-то отцом называет, а я называю папа, ведь лучше его не бывает. Qutlaularni davom etamiz ham Yirak Tuban Kama shaharidan kelgan xatni o'qiymiz. Ramazanov Nail Adelshevichni 55 yoshlik yubileyi bilan yaratgan qizi Rima, kuyovi Ilduz, iniqlari Alina ham Ilsaf qutlilar. Qadrli deymiz. G'imir yo'lin yoqtilga yetib olirlik, minglarga o'rnak bo'lirliga deymiz. Seni 55 yosh to'li o'ng'ayi bilan qaynar qutlaymiz. Bizni oyoqqa bostirib, uli yo'lga chiqargancha, ani bilan senga ko'p sinovlar o'targa to'g'ri kelgandir. Ani biz bilan bizni qadrlab o'stirib, o'z yo'limizga oyoq bosarga bo'lishganing, yaratib, sevib, otalarcha qayg'irtganing, g'adillikka o'rgatganing uchun zo'r rahmat senga de. Biz boribizda turmushda o'z yo'limizni topdik. Sizning yuzga qizillik keltirmasga tirishdik. Sinati, bizning uchun har shaq uli jonli, keng ko'ngilli kishi. Tayanishimiz, ishonishimiz, kengashishimiz, jili quyoshimiz, ruh shishmamiz, yashavergimiz. Sen turmush og'irliklarini jingga kelgansan. Balalaringga, tug'anlaringga sabrlik, izgilik, shafqatlilik o'rnagi ko'rsatib yashading. Har vaqt yog'imli,
йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыста, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балабызга да ягымлы дәвәти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, жан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләш, ягымлы бул, безне сөендереп, озак яшә. Рөхсәт итегез, әтине бераз котлап китәргә. Уйладым да, булдым әле шигырь бүләк итәргә. Моннан 55 ел элек Терешкада туган ул. Шаян малай, аннары акыллы егет булган. Әни белән бергәләшеп, гомер юлын үтәләр. Рөстәм белән Риммасы да инде буйга җитәләр. Тормыш алга барсын өчен мал-туар үстерәләр, нәкъ авыл кешесе кебек тырышып көн күрәләр. Мин аның кызы буларак әтидән үрнәк алам. Аның матур гадәтләрен үз күңелемә салам. Акыллы киңәшләре гел юл күрсәтеп баралар. Әти-әниләргә охшап үсә бит ул балалар. Бүгенге бәйрәмең белән сине тәбрик итәбез. Әле бик озын гомер яшәрсең дип көтәбез. Әни белән бергәләшеп, сау-сәламәт яшәгез. Хөрмәт белән тулып торсын сезнең тормыш кәсәгез. Син безнең таянычыбыз, барыбызга зур терәк. Бәхетле гаилә булырга безгә әти син кирәк. Безне кеше иткән өчен бик зур рәхмәт диябез. Әтиебез, синең алда башыбызны иябез. Хөрмәтле Наил Адельшевич, чәчми-түкми без сезгә ерак Түбән Кама шәһәреннән котлау сәламе җиткердек. Аны матур җыр да бизәр әле алда. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары
Язмышыбыз бүләге синәти Өйебезнең үзәге синәти Гаиләбезнең йөрәге синәти Барыбызның дөрәге синәти Язмышыбыз бүләге синәти Барыбызның дөрәге синәти Язмышыбыз бүләге синәти Рамазанов Наил Адельшевичнең бәйрәм иртәсен матурлап, үзләренең котлауларын Иске Кулатка бистәсеннән кыдалары Ардислановлар гаиләсе, Ринат Яхьевич, Мәвлегөл Хусаиновна, балалары Илдар һәм Илдус гаиләләре белән җиткерәләр. Безнең кыдабызга бүген таң калырдай мизгелләр җитә. Ир-ат өчен бик аз булган япь-яшь 55 яшьлек юбилей. Күрәсеңме, кыда? Сиңа да җитте бу 2-5-ле. Үзе бер бәхет бит ул. Быелгысы елны безнең гаиләләрдә тантаналы вакыйгалар күп, Аллага шөкер. Сезнең белән туганлашканга да инде байтак вакыт узды. Шөкер, уртак булган 2 алмадай оныкларыбыз бар. Бу бәйрәмең көнендә кара каршы булып, сиңа да, киленебез, кызыбыз Риммабыз өчен рәхмәт әйтик. Сезнең дөрес тәрбия аркасында алар бик матур яшәп киләләр. Гаиләләре дә сыкланырлык. Алда да кыдагыебыз белән бер авыздан, үлфәт мәхәббәттә, тигезлектә яшәргә язсын үзегезгә. Гомерләрегез озын, саулыклы һәм бәхетле булсын. Көн саен бәхет шатлыкка гына күмелеп яшәгез. Кыдабызга 55 ди, ышанып та булмый ул. Бигрәкләр дә яшь күренә. Бер карасаң кыда шул. Узак кына шундый ук син егет кебек кенә кал. Әйдә әле юбилейда берәр тапкыр биеп ал. Бу матур дөньяларда без бары тик кунак дибез. Кемнең кайчан китәчәген мәңгелеккә белмибез. Шуңа күрә яшәгәндә тату гына булыйк. Бер-беребезне хөрмәт итеп, яратышып торыйк. Кытлы булсын кадерлебез бу искиткеч бәйрәмең. Ихлас күңелдән кабул ит матур теләк бәйләмен. Кадерле Наил Адельшевич, кыда-кыдагыйларыгыз Ардислановлар гаиләсе юллаган матур җыр да сезгә бүләккә яңгырый. Әйдәгез, бергәләшеп, рәхәтләнеп тыңлыйк әле. Бүген 55 ашыгып елларга гомернең бу җәйге кише ушаклар әле яна гомернең бу җәйге кише ушаклар әле яна ә миңа бары 55 ашыкмыймын бер кая Uşak yana Kolla külege Kemiş kunadı Şeşi bizge Uşak yana Kolla külege Kemiş kunadı Şeşi bizge Ömrümüz Güye boşlanağına Ne desen de yaşlı kızgan Көңіл sızılana şuna Oldu ölü ömrümüz Güye boşlanağına Sana barmayım uzgan künne Әлі яртысығына
uşak yana Kolla kilege Kimiş kunadı Şeşibizge Uşak yana Kolla kilege Kimiş kunadı Şeşibizge Ömrünün bu şeyge kişi Uşaklar eli yana Emin ibarı 55 Aşık meyman bir kaya Uşak yana Kolla kilege Kimiş kunadı Şeşi bizige Uşak yana Kolla kilege Kimiş kunadı Şeşibizge uşak yana Kolla kilege Kimiş kundu Şeşibizge Qabat muhtaram yubilyar Ramazanov Nail Adilshevich uchun oldagi xatni o'qiymiz. Bu yo'li biz uni Yangi Terishqa ovulidan oldik. Bir tug'an obisi Ramazanov Marat Adilshevich da ona o'zining yurak turlaridan o'rgilib chiqqan eng jili tilaklarini yetkazasi kela. Turmushimda tayanishim, kengashishim, sirdashishim bo'lgan eng yaqin, eng qadrli obiyim. Bir tug'an obi-ini orasida bo'lgan tug'anlik hisin uzilmay turgan qalin qanot bilan chag'ishtirib bo'la. Ayyi, biz bir-birimizdan yiroqroq yashasak-da, baribir sezimlab tuyib turamiz. Kayfing yukshaqda, biror yering og'ritsa-da, shoqirimlar orqali sezam men uni. Chunki bizda bir qon, bir jon deganday. Atiya ni'mada min ming rahmatli bizni yolg'iz itmaganlarina bu yoqda dunyoda. Qadrlim, qitlim motor yubileying bilan ni tilaganlaring borisida turmushga oshsin. Xotining, bola aniqlaring bilan birga esanlikda, baxtda 100 yoshingga da borib jit. Tug'an negizni, tug'an tufroqni unutmisha yoshroq gunohga qaytirga tirish. Yaratgan obiyi biz 55 tutira. Meclisning xo'jasi bo'lib to'r boshida o'tira. Onu hurmat etib bugun azarlangan mo'l tabin. Shunday motor bayramlar bo'lirga yazsin tag'in. Yanashangda turmushingning ishonishli tiragi, Ristam bilan Rimish qag'iz yozmishning zo'r bo'lagi. Bolalarning bolalari baldan tatlarak dilar. Ish unuq birga jilg'ash gir kelib turaylar. Kiyov bilan kelinigiz sizning bolalar hazır. Olar sizga, siz olarga har shaq yordamga azir. Ulularga ihtiraming kiri qaytsin o'zingga. Balalaring qorong'ilik ketirmasin yuzingga. Qayg'u, hasrat, ko'ngilsizlik bir eshik qoqmasin. Shir, sirxav degan yovuzlar sizning uyni topmasin. Ulg'aygan kunlaringda najiyang bo'lsin yanasha. Borisina tirak bo'lib, ham kerak bo'lib yasha. Bayramlarda, majlislarda jiyilik shulay birga, tug'anlik jiplari obi izilmasin g'imirga. Qadrli Nail Adilshevich, shiksiz siz baxtli kishi, chunki tayanishig'iz, ishonishingiz
Bir туган абыегыз да сезне нык ярата. Бу мәхәббәт озын гомерле булсын, ә бүгенге бәйрәмегез тагын бер җыр белән бизәлсен. Иннәремә кулыңны куйсан, барчуларым абый югала. Бер бишектә үстек тибрәлеп, уйларым балачакка юлала. Болытларга иярдем микән әллә, сиздерми дә үтеп балачак. Тату яшагыз дигән сүз әтидән, әнидән фатиха булып калачак. Язмыш дулкыннары бәреп какса, сыйынырга бар син туганым. Аңлап тыңлап бер-беребезне, атлыкчы тормыш агынын арып. Болытларга иярдем микән әллә, сиздерми дә үтеп алачак. Тату яшәгез дигән сүз әтидән, әнидән фатиха булып калачак. Болытларга иярдем микән әллә, сиздерми дә үтеп алачак. Тату яшәгез дигән сүз әтидән, әнидән фатиха булып калачак. Яшик бергә гөрләшеп, киләчәк буын үрнәк алсын. Сүнмәсен туганлык учагы, безнең өчен мәңгегә янсын. Болытларга иярдем микән әллә, сиздерми дә үтеп алачак. Тату яшәгез дигән сүз әтидән, әнидән фатиха булып калачак. Болытларга иярдем микән әллә, сиздерми дә үтеп алачак. Тату яшәгез дигән сүз әтидән, әнидән фатиха булып калачак. Тату яшәгез дигән сүз әтидән, әнидән фатиха булып калачак. Әнидән фатиха булып калачак. Улы тантаналы юбилейларга гадәттәгечә бик күп кунаклар җыела. Ләкин алар арасыннан иң кадерлеләре була барыбер. Менә инде Наил Адельшевич Рамазановның юбилеенда да якын туганнары күп. Ә көтеп алынганнары арасында хатынының энесе, русча әйткәндә Шурина, Айнетдиновлар гаиләсе, Марс тормыш иптәше Гөлнара, балалары Диана һәм Сабина булдылар. Алар да сезгә үз теләкләрен безнең тапшыру аркылы ирештерәселәре килә. Апамны үз кочагыңа алып, гаилә коруыгызга да җизни 31 ел узган. Бу үзе бер гомер. Шушы вакыт эчендә син үзең дә миңа бер туган өлкән абый сыман булдың. Һәр чак дөрес юлга бастырырга тырышып, киңәшләр биреп яшәдең. Кирәк чакта иң беренче булып ярдәм кулыңны суздың. Бүген үзең менә нинди юбилейга ирештең. 2 бишлеле юбилей бүтән кабатланмас. Шуңа аның тәмен татып кал. Тормыштан алынган 2 бишлеңә дә син лайык шәхес. Эшеңдә хөрмәткә ия, гаиләңдә мәхәббәткә күмелгән кеше син. Бу бәхетең шушылай озын-озакка сузылып, гомерең буена җитсен. Бел, без дә сине нык хөрмәт итеп яшибез һәм Алладан сиңа бары матур гомер сорыйбыз. Бар туганнар, дуслар җыелышкан. Кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген. Җизнәбезнең гомер бәйрәме. Һәр туганны якты йөзең белән ишек ачып каршы аласың. Тәмле ризыкларың белән сыйлап,
киңәш биреп озатып каласың. Авыр чагы булды тормышыңның. Инде шөкер итеп яшисез. Наҗия апам белән бик тырыш, төгәл, кайгыртучан кешесез. Теләкләрнең иң изгесен телим. Рәхмәтләрнең әйтәм зурысын. Гомер юлыгызның бәхетләргә илтә торган иң турысын. 55 яшь ул жизни картлык түгел, гомернең иң матур бер чагы. Берләштереп торсын туганнарны, сезнең өйнең җылы кочагы. Кадерле Наил Адельшевич, бәйрәм иртәгезнең концертын хәзерге соңгы җыр төгәлләр. Без сезгә гыйбадәтле озын гомер теләп калабыз. Бәхеткә уралып яшәгез.